Исәнмесез, минем исемем Рауил Ниязулы Алишев. Бүген без сезнең белән синус һәм косинус функцияларын өйрәнәбез. Исегезгә төшерәм, моныңча сез инде синус һәм косинусны геометрия дәресләрендә өйрәндегез. Монда почмаклы почмакның почмагы бар. Альфа дип аталык бу почмакны. Һәм бу үч почмакның якларын А, Б һәм С дип тамгалыйк. Синус альфа А бүленгән С, косинус альфа Б бүленгән С. Тангенс белән котангенсны соңрак сөйләшербез. Бүгенгә безнең синус һәм альфа. 10-нчы класста хәзер синус һәм косинусны функция итәрәк кабул итәсез. Монда бер аерма бар. Функция буларак сез ниндидер санны аласыз. X дип алыйк. X ул безнең һәр төрле сан. Шул X санына тагын бер Y дип атала торган, без аны функция нәрсәдер эшләй һәм яңа бер сан китереп чыгара. Ул дагын безнең сан була. Алабыз сан, нәрсәдер эшләйбез, килеп чыга сан. Әгәр синус һәм косинус монда аның аргументы буларак без почмаклар алсак, монда функцияның аргументы сан. Шуңа күрә синус бер санны ничәгә тигез була? Дөресен генә әйткәндә, бер саны ул 1 градус түгел. Андай почмак безнең юк. Монда бу синус белән бу синусның арасында аерма бар. Бу синус башка иде, мен аның өстенә менә шундай сызык ясап куйым. Вот. Шулай косинус 1 дигән нәрсә. Без хәзер сезнең белән шуны ачыкларбыз. Һәр төрле санга бер нокта, бу әйләнәдәге бер нокта туры киләчәк. Ул нокта ул x санына туры килә торган нокта. Аның ике координаты бар. Беренчесе аталабыз, әйдәгез. Ux, өченчесе vx дип алыйк. Менә безнең шундай uv ул бер uv координат системасында ята торган әйләнә, әйләнәнең үзәге координат системасының башлангычында турачак. То есть менә монда O ноктасы булсын, күз алдына китерәбез. Бу әйләнәдәге соннар ничек туры киләчәк? Алабыз x санын күз алдына китерегез. Монда безнең координат системасы, менә монда мәсәлән 1 ул сан координат системасы. Менә монда x-лар. Шулай итеп алабыз да бу координат системасын. Менә бу әйләнәгә шулай итеп урыйбыз. Монда катушка сыман килеп чыга инде. Мондан 0 куябыз даган бу тарафка таба уңай якка шулай итеп урыйбыз. Менә монда 1 килеп чыга. Менә монда 2, куядыр 3, куядыр 4, 5, 6 һәм икенче катка да китәбез 7 һәм шулай итеп бик күп итеп чиксез күп тапкыр урыйбыз. Бу безнең менә бу x турысы булачак инде. Һәм менә бу нокта бер санына туры килә торган ноктаның ике координатасы бар. Беренче менә бу t u1 v1 дип аталабыз аны. Вот. Беренчесе координаты, менә беренче координаты u менә бусы u1, менә бусы v1 икенче координатасы. Килеп чыкты безнең сан урынына хәзер 2 сан. Менә монда u at x, u vx. Бу 2 сан. Ләкин 2 сан, бер санга 2 сан туры килсә, бу без аны функция дип атамыйбыз. Безгә кирәк тәгаен 1 сан. Менә монда аерым китсәң 1 сан килеп чыга, v-га китсәк икенче сан. Күз алдына китергәнчә, менә монда бар безнең 1 саны 0, минус 1. Менә шул 1 саны монда туры килде. Бусы беренче функция, икенчесе менә бу 1 санына аска туры килә u at x. Бу икенчесе шулай итеп безнең функция шулай эшли. Менә x санына туры киләчәк u саны. X санына v саны. Безнең ике функция килеп чыкты. Менә беренчесен
Biz аны косинус деп аталабыз. Косинус. X-ның косинусы. Икенчесен синус деп атайбыз. Шулай итеп без һәр бер сон өчен, турыда ята торган сон өчен, аның косинус һәм синус мәгънәләрен таба алабыз. Хәзер безнең бар ике төрле синус. Синус почмакныкы, синус почмак безнең бер катетны бүләбез гипотенузага, шулай итеп. Безнең туры почмаклы почмак. Монда аның почмагы каршы яктагы катет А, гипотенуза С, А бүләм С безнең синус почмакны. Ну, косинус Б диле. Бны С-га бүләбез инде. Һәм тагын бар синус, башка төрле синус. Бусы синус соннан, сонның синусы. Бны функция итеп күз алдына китерәбез. Бусы инде безнең түгәрәктә x нуктасын без түгәрәккә төшердек. Менә монда килеп чыксын ди берәр төрле x. Аның менә беренче координатын x-ның косинусы, икенчесе x-ның синусы дип атадык без. Ләкин бу башка төрле синус косинус. Менә нишләп алар синус косинус дип аталасың? Безнең тамгалау буенча ул башка бер нәрсә килеп чыкса. Башта монда түгәрәктәге соннар белән, менә бу соннар безнең әйләнә өстендә яталар, аларга туры килә торган почмакларны саныйк. Почмакны ничек атыйбыз? Менә безнең түгәрәккә без соннарны нулны менә моннан башладык. Һәм шундый почмак табабыз. Ул почмакның ике ягы бар. Беренче ягы менә бу нулгә таба бара, икенче ягы x нуктасына таба бара. Һәм бу почмакны без сәгать теленә каршы якка үлчибез, бу якка таба үлчибез. Монда аңларга кирәк, безнең хәзер почмакларның бар үлчәү буенча кайсы якка үлчибез. Уңай почмаклар бар, безнең тискәре почмаклар. Моныңча андыйны күргәнегез юктыр инде, ләкин күз алдына китерсәгез, сезнең менә туры бар. Турыда бер санына тарафына барсагыз, бу уңай тараф дип атала. Менә монда x саны бар икән, без менә 0-дән 1-гә таба бу векторны без уңай якны дип саныйбыз. Икенче якка барабыз икән, анысы тискәре як. Монда без тискәре саннарны язабыз. Шуңа күрә, менә безнең 0-дән x-ка таба, менә бу турыны без менә монда урыйбыз. Шунда ураганда безнең менә бу вектор дип күз алдына китергәндә, менә бу менә монда ята, целиком менә шулай итеп тәгаен полностью шунда ята. Бу ноктага туры килә ике координата, беренчесен косинус, икенчесен синус дип алдык. Менә хәзер безнең x санына туры килә торган альфа почмагы бар. Әгәр без шул x саны альфа ул x-тан x-ка бәйле, шуңа күрә без аның бу альфа x-ның синусын табырга телибез икән. Нишлибез без? Менә монда килеп чыга туры почмаклы почмак. Бу почмакның каршысында ята торган катет. Менә бу катетның үлчәме синус x-ка тигез. Менә бу синус x, менә монда бетә 0-дән, менә монда хәтле моның озынлыгы синус x, менә монда. Гипотенузаның озынлыгы 1-гә тигез. Бу әйләнәнең радиусы 1. Шуңа күрә безнең килеп чыган синус почмакның синусы килеп чыга каршы якны ятатын язабыз хәр. Синус x-ның синусы бүленгән 1. Яки тәгаен x-ның синусы. Менә шулай килеп чыкты. Һәм нәкъ шулай ук бу почмакның косинусы килеп чыгачак x-ның косинусын 1-гә бүлеп бу санның косинусы. Монда санның косинусы, монда почмакның косинусы. Буларның аргументлары төрле. Шуңа күрә бу косинус белән бу косинус башта без аны төрле дип алган идек. Хәзер без аларны икесендә бер функция белән тамгалый алабыз. Чөнки безнең
Менә альфа саны туры килә икән, альфа почмагы x санына туры килә икән әйләнәдә, почмакның косинусы, почмак санның косинусы, почмакның синусы, санның синусы икесе дә бер мәгънәне күз алдында тотачак. Ничек табабыз без синус 2 санын? Миңа хәзер синус 2-нең тәгаен саны кирәк тә түгел, якынчасы да кирәк түгел. Мин аны безнең әйләнәдә табарга телим. Менә безнең бар шундый әйләнә. Бу әйләнәдә күз алдына китерегез, менә моннан 0 һәм бу әйләнәнең радиусы безнең 1-гә тигез. Менә бу яраклык 1-гә тигез. Һәм моннан без 2-гә тигез дуганы менә монда салабыз. Менә бу дуганның узунлыгы 2-гә тигез. Менә монда 2 саны килеп чыгачак безнең. Әгәр без саннарны күчереп менә монда булай торып урыйбыз икән, безнең 0-дән башласак, 2 саны менә каядыр монда уртасынданың 1 бар, монда 2. Менә бу 2 санының икенче координатасын без синус 2 дип атыйбыз. Менә бу 2 санының менә монда координатасын без аны 2-нең косинусы дип атыйбыз. 2-нең косинусы күренеп тора, ул тискәре сан. Менә шундай сорау. Кайсы зуррак? Кайсы зуррак? Косинус 1, косинус 2, кайсысы зуррак? Монда карасак, менә безнең 1 саны менә, аның косинусы бу якка төшә. Менә монда ул косинус 1. Косинус 1 уңай сан. Косинус 2 тискәре сан. Шуңа күрә безнең косинус 1 косинус 2-дән зуррак. Монда күренеп тора. Әмма әгәр мин сорасам, кайсысы зуррак? Синус 1ме яки синус 2ме? Бу сорауга җавап бирү өчен безгә тәгаен белергә кирәк. Менә бу 1 саны аскарак төшәчәкме яки үскәрәк төшәчәкме? Мин бит моны якынча гына салдым монда. Аның кайсы кайда икән белеп булмый. 2 саны мондарак туры килсә, ул аскарак та төшәргә мөмкин. Шуңа күрә әйдәгез бу сорауга да җавап бирик. Кая безнең монда пи саны килеп чыгачак? Шундый сорау. Менә пине ишеткәнегез бар инде, пи. Аның ничек билгеләнә пи саны? Пи саны дип атала. Пи саны дип атала. Әйләнәнең узунлыгы бүленгән диаметрга. Вот әйләнәнең узунлыгын диаметрга бүләбез икән, без аны пи дип атыйбыз. Ул бөтен әйләнәләр өчен 1 сан килеп чыгачак. Әгәр безнең әйләнәнең радиусы 1 икән, аның диаметры 2, безнең бу рәсемдә әйләнәнең узунлыгы табу өчен без моны 2-гә тапкырлыйбыз һәм безнең әйләнәнең узунлыгы 2π. 2π. Нәрсә ничек аңларга кирәк инде мен? Менә безнең бар x күчәре, менә 0 бар, менә 1 бар, 2 бар. Менә бу x күчәрендә, әгәр без аны, узынрак итеп алсак, каядыр, менә монда 2π узунлыгы дип алсак, 2π узунлыгында. Менә бу мин буяган кисемтә. Менә монда сола башласам, бер әйләнәгә гел тулысынча ятачак. Менә бер әйләнә узунлыгына киләчәк. Менә 0-дан башлана, һәм менә монда бетә. Чөнки бу әйләнәнең узунлыгы 2π. Менә бер әйләнә дип әйтәбез. Менә шулай. Менә 2π саны белән 0 саны бер үк ноктага туры килә. Шуңа күрә 2π-ның синусы 0-ның синусыннан аерылмый. 2π-ның косинусы 0-ның косинусыннан аерылмый. Әгәр саннар бер үк ноктага туры килә икән әйләнәдә, аларның координаталары бер үк. Менә бу ноктаның яңа система координатта, яңа координат системасында бу ноктаның координаталары монда 1, монда 0. Шул беренче координатасы косинус, икенче координатасы синус дип атала.
Шуннан соң куеп карыйк. Менә монда 0, менә монда 2 пи. Менә бу кисемтәнең уртасы кая туры киләчәк? Безнең монда пи дип алыйк. Ул кисемтәнең уртасы бу әйләнәнең менә бу ягына туры киләчәк. Бу ноктага без пи санын язабыз. Аннары пи белән 0-нең уртасы кая туры килә? Менә монда ниндидер сан куядыр? Менә бу пи бүленгән 2 дип, то есть уртасы. Менә аның уртасы монда күренеп тора инде. Бу як белән бу як олмас. İkisi de simmetrik bulgaç тигез. Bu nokta, bu әйләнәдә инде bu nokta безнең пи бүленгән 2 дип күз алдына китерәбез. Моны аңларга кирәк, бу әгәр вертикаль күчәрдә икән бу ноктаның тамгасы 1 була. Менә бу күчәрдә. Бу синуслар күчәре дип атыйбыз аны. Бу сан горизонталь күчәрдә, ансын косинуслар дип атыйбыз. Моны косинус дип язабыз, монда синус дип язабыз. Пи бүленгән 2 безнең әйләнәдә ята. Аннары тагын уртасын тапсак, монда безнең пи бүленгән 4. Менә бу нокта 3 пи бүленгән 4. Шулай, менә бу кисәкләр 1, 2, 3, 4. Дүртсе дә бер төрле. Почмак дип алсак, менә бу почмак пи бүленгән 4 санына туры килә торган почмак 45 градус. 45 градус. Әгәр пи бүленгән 2-гә туры килә торган карасак, бусы безнең 90 градус. 3 пи белән 4-кә туры килә икән. Менә беренчесе почмакның беренче ягы 0-гә бара, икенчесе бу ноктага. Бу почмак безнең 135 градус. Пигә туры килә торганы. Без аны 180 градус. Шуңа күрә әйтәләр, пи ул 180 градус диләр. Ләкин пи ул санны, 180 градус ул почмак. Бусы градуста үлчәнә, бусы сан, бу менә бу килеп чыга торган әйләнәнең, ярым әйләнәнең озынлыгы. Без аны почмакның радиан үлчәме дип атыйбыз. Менә без почмакны менә шушы әйләнә белән үлчәргә дә мөмкин. Күз алдына китерсәгез, куясыз аның ише күрәсез, кулыгызда компас булса, без анда менә бу тарафны 0-гә бара торган тарафны без аны полюс дип атыйбыз. Бусы полюс. Һәм полюстан күпмәгә тайпыла, икенчесе менә шуны градустан үлчибез. Ләкин без аны мөмкин бер якка, мөмкин икенче якка. Без һәр вакыт сәгать йөрүменә каршы якка үлчибез. Менә шуңа күрә без мондан башлыйбыз даган, шулай итеп әйләндерәбез. Монда карга кирәк полюстан күпмәгә тайпыла, шул у нас градус. Безнең әйләнәдә без аны үлчәргә мөмкин менә шушы дуганың озынлыгы белән. Бу һәр төрле әйләнә түгел, бу әйләнәнең радиусы 1 дип атала. Әйдәгез карыйк безнең таблицадагы саннар. Безнең бар 30 градус, 45 градус, 60 градус, 90, 120, 135, 150, 180. Һәм күз алдына китерсәгез, бөтен таблицада очрый торган почмаклар геометриядан килә торганнары күп очракта инде 8-9 классларда өйрәнелә синуслар, косинуслар почмакларның. Без инде беләбез, аларны геометриядан беләбез дип аңлыйк. Менә безнең тур почмаклы почмакның бер почмагы 30 градус булса, аның каршы ятучы гипотенузын 1 дип алса, каршы ятучы катет, ул гипотенузның яртысы 1 бүленгән 2. Менә икенче ягы бу почмакның biz аны Пифагор теоремасыннан табабыз. Тамырасына 3 бүленгән 2. Һәм шулай ук әгәр без алабыз икән гипотенуза 1-гә тигез янында туры почмаклы почмак, менә бу яклары тигез икән, яклары тигез булачак, тамырасына 2 бүленгән 2. Һәм менә монда безнең 45 градуска. Бусы 60-ка туры килә инде безнең. 60-ка индекс буларын айрым ясыйк. Һәм 30-га кабатлы, 45-ка кабатлы, 60-ка кабатлы бүтән почмакларны без хәзер синусларын, косинусларын менә шушы 2-3 почмактан таба алабыз.
Lekin bir ayırma etesem kelе. Bizning hozir bu sistemaga kelsek, кайбер нукталарның координатлары тискәре. Без үч почмакларда тискәре координатлар күрмибез. Шуңа күрә без аны хәзер табабыз сезнең белән бергәләп. Беренчедән, ничек әйләнәне 30 градуслы өлкәләргә бүләргә мөмкин. Күз алдына китерегез. Менә хәзер мин ясый торган әйберне сезгә үзегезгә өйрәнергә кирәк булачак. Бу имтихан өчен бик файдалы. Әгәр әйләнәне ясадыгыз, әйләнәне ясагач, менә монда уртасыннан, монда да уртасы, табасыз уртасы, һәм менә шулай вертикаль юллар ясыйсыз. Шулай монда уртасыннан вертикаль юллар, монда да уртасыннан. Һәм менә бу нокталарны шулай иттереп буйыйбыз хәзер арасында. Бу нокталар менә әйләнәне 12 тигез өлешкә бүләләр. 12 тигез өлешкә. Сәгать сыман килеп чыга. Монда менә бу өлеше безнең бөтен әйләнә 2 пи дип алсак, 2 пине 12 өлешкә бүлгәч, пи бүленгән 6 озынлыгы менә буның озынлыгы пи бүленгән 6. Менә шуңа күрә моннан 0 дип ясасак, пи бүленгән 6-ны монда яткырсак, бу ясак, монда ахырында килеп чыга пи бүленгән 6 саны. Бусына тагын бер тапкыр пи бүленгән 6-ны язабыз. Монда 2 пи бүленгән 6 кыскартсак, пи бүленгән 3, монда 3 пи бүленгән 6. Бусы пи бүленгән 2 без инде беләбез. Монда тагын 3 пи бүленгән 6, 4 пи бүленгән 6. 4 пи бүленгән 6 килеп чыга, кыскартып 2 пи бүленгән 3. Бусы кыскармый, 5 пи бүленгән 6, 6 пи бүленгән 6 пи килеп чыкты. Монсында 7 пи бүленгән 6 кыскармый. Бусы 8 пи бүленгән 6. 8 пи бүленгән 6 кыскара, 4 пи бүленгән 3. Монсында 9 пи бүленгән 6 кыскара 3-кә, 3 пи бүленгән 2. 0-дән бу якка тискәре саннар язам. Миңа шулай уңайлырак, нишләп була икән соңрак аңлатырмын. Монда тискәре саннар язабыз. Мөмкин, әлбәттә 2 пигә хәтле язып чыгарга. Ансы бик зур айырма түгел, ләкин монда тискәре саннар безгә уңайлырак булачак. 0-гә якынрак саннар куллансагыз, сезнең үзегезгә дәген уңайлырак. Минус пи бүленгән 6, минус пи бүленгән 3. Монда бу якка уңайлы симметрик язарга. Менә монда безнең 0-дән бу якка уңай саннар килә, монда тискәре саннар килә. Менә аларның симметрик. Бу ноктаны сез яңадан язарга мөмкин минус пи бүленгән 2. Менә бу саннар турысында безнең 3 пи бүленгән 2 куядыр менә монда 3 пи бүленгән 2. Минус пи бүленгән 2 монда. Ләкин әйләнәдә алар бер ноктага туры киләләр. Чөнки без әйләнәгә бу турыны булай торып урыйбыз. Өскә таба да, аска таба дагы. Шуңа күрә бу нокталар алар әйләнәдә бер үк урынга туры килә. Менә ул нокталарның координаталары синус һәм косинус дип атала. Шуңа күрә аларның синусы, косинусы бер төрле. Уртадагы нокталарны без инде таптык. Менә монда язып куйым әле яны. Булай итеп язсак, тагын уртасында. Менә бу әйләнәдәге 16 нокта бөтен таблицадагы почмакларга туры киләчәк. Бу нокта пи бүленгән 4, бу якка минус пи бүленгән 4, бу якка 3 пи бүленгән 4. Бу якка язарга мөмкин минус 3 пи бүленгән 4 яки уңай якка китсәк, монда булар арасына буса 5 пи бүленгән 4. Менә. Әгәр игътибар итсәгез, бер тур почмаклыкның почмакларындагы соннар, аларның вакланма астындагы соннары бер төрле. Менә монда 4 тора.
санаучылары башка, менә ваклаучылары аларның бер төрле. Шулай ук менә монда килеп чыга безнең туры почмаклык. Бу туры почмаклыкның менә почмакларында тора торган соннарның ваклаучылары бер төрле. Шуңа игътибар итсәгез, сез ялгыш тутырмассыз бу таблицаны. Хәзер без менә беләбез бүтән почмакларга туры килә торган нокталарны. Алар бүтәнесе безнең таблицалардан табыла инде. Шул ук геометриядән килә торган соннар. Хәзер бу соннарга килик. Менә бу 30 градуслы почмакның косинусы тамырасына 3 бүленгән 2. Кая ул күренә безнең? Менә монда 30 градуска туры килә торган нокта пи бүленгән 6 дип алыйк. Менә монда безнең 30 градус, менә булса 30 градус. Аңа туры килә торган нокта пи бүленгән 6. Шуңа күрә аның координатасы, менә бу координаты тамырасында 3 бүленгән 2. Шулай ук сезгә бүтәнесендә кайсы ничек туры килә икәнен истә тотарга кирәк түгел, ләкин истә тотарга кирәк нинди соннар бар менә. 1 бүленгән 2, тамырасында 2 бүленгән 2, тамырасында 3 бүленгән 2. Ул соннарны язабыз менә үсү дәврендә. 1 бүленгән 2, аннан соң килә тамырасында 2 бүленгән 2, аннан соң килә тамырасында 3 бүленгән 2. Бу соннар. Вот, бу соннарны монда хәзер күчерәбез. Шулай ничек киләләр? Менә монда уртасында 1 бүленгән 2, тамырасында 2 бүленгән 2. Вот, шулай тискәре якка. Шулай үскә. Монда бар симметрия. Миңа уйларга да кирәк түгел. Миңа нинди соннар бар? Шул нокталарга туры килә торган итеп, аларны дөрес иттереп язарга кирәк. Монда безнең башлангычта 0. Монда получается минус 1 бүленгән 2, минус тамырасына 2 на 2, монда минус тамырасына 3 бүленгән 2. Менә безнең таблица әзер. Кемнәр егегә әзерләнә? Бу сезнең беренче эшегез булырга тиеш. Менә егегә килгәч, сезгә анда черновиклар бирәләр. Шул черновикны аласыз, әйләнә ясыйсыз. Әйләнә ясыйсыз да тутырасыз. Менә шулай итеп тутырасыз. Бу әйләнә булса, сезнең тригонометриядән очрый торган ярты мәсьәлә инде шишелгән дигән сүз. Ничек аңларга кирәк шишелгән? Мәсәлән, сезгә табырга кирәк икән 17 пи бүленгән 3-нең косинусын. Ничек табырга мөмкин менә шуны? Сезгә бу сонның 17 пи бүленгән 3 сонының косинусын табу өчен башта бу санны туры килә торган нокта табырга кирәк бу әйләнәдә. Пи бүленгән 3-не 17 тапкыр салырга кирәк. Ләкин пи бүленгән 3 менә монда 0, менә монда пи бүленгән 3. Менә бу дуганы 17 тапкыр салырга кирәк. Ләкин пи бүленгән 3-не 6 тапкыр салсагыз, сез бер әйләнә ясыйсыз. Монда карасак 17 пи. Ул 12 пи бар. Аннарысын тагын 5 косинус 12 пи бүленгән 3 кушам 5 пи бүленгән 3 дип. Менә шулай итеп язам. Бу өлеше 12 пи бүленгән 3, ул безнең 2 әйләнә була. Менә бер әйләнә, монда 6 тапкыр салдым пи бүленгән 3-не. Икенче әйләнә 2 тапкыр салдым. Һәм яңадан бу сәгать сыманы, сәгать сәле. 12 сәгать узды, тагын 12 сәгать узды, һәм тагын менә 5 тапкыр пи бүленгән 3-не салырга кирәк. 1 тапкыр, 2 тапкыр, 3 тапкыр, 4 тапкыр, 5 тапкыр. Менә бу нокта. Менә бу нокта шул ук минус пи бүленгән 3 урынына туры килә торган нокта, ләкин ул минус пи бүленгән 3 түгел, ул аннан менә ераклыгы бар инде аның никадәрдер 3 әйләнә уза торган бу ноктадан. Шуңа күрә бу ноктаның косинусы, менә бу ноктаның косинусы, барабыз монда косинуслар күчәренә, монда күрәбез 1 бүленгән 2. Язып куябыз 1 бүленгән 2 дип. Менә без моны шулай итеп табабыз. Рәхмәт. Хәзер ничек мәсьәләләр шишәргә? Безнең мисал булсын, синус x тигез була 1 бүленгән 2.
Әлбәттә, сез әйтергә мөмкин, менә синусы 1 бүленгән 2, бу 30 градус диеш. 30 градусның синусы 1 бүленгән 2. Ләкин сорау монда башка. Монда без почмак тапмыйбыз. Үч почмакның дагы почмагын эзләмәйбез. Без табабыз саннарны. Кайсы саннарның синуслары 1 бүленгән 2-гә тигез. Әгәр мәсьәләне чишәбез икән, без шундый бүтән саннарны табырга тиеш. Менә әйтергә мөмкин, безнең әйләнәдә, менә синуска туры киләдер. Менә бусы синус, менә монда бар 0, менә монда бар 1 бүленгән 2. Шул координация 1 бүленгән 2-гә туры килә торган 2 нокта бар әйләнәдә. Әйләнәдә 2 нокта, ләкин ул безгә әйләнәдәге нокталар кирәк түгел. Безгә кирәк турыдагы x-лар күчәрендәге. Менә x-лар күчәре бар. Бу x-лар күчәрен без әйләнәгә урыйбыз. Урагач, кайсы бер нокталар яки бу ноктага туры килә, яки бу ноктага. Менә 0-дән соң иң беренчесе 30 градуска туры килә торган. Менә бусы π бүленгән 6. Без аны үзебез тутырган әйләнәдән таблицалардан табырга мөмкин. Без аны таптык. π бүленгән 6. Икенче яктагы ноктаны ничек табабыз? Бәлки истә калгандыр тутырган әйләнәдән. Яки менә монда π-дан без тискәре якка барабыз. Менә икенче якка бусы тискәре як. Моннан бу ноктадан тискәре якка менә шушы узунлыкка күчсәк, π-дан алабыз π бүленгән 6-ны, менә монда 5π бүленгән 6. Ләкин бу бүтән чишелештә түгел. Мин монда әйләнәдә 2 ноктаны яздым. Ләкин башта күз алдына китергә кирәк, безнең бу әйләнәгә башта x күчәре менә шулай тирәп әйләнеп килгән иде. Менә монда бар 0, менә монда безнең π бүленгән 6, менә монда 5π бүленгән 6. Ләкин икенче әйләнәдә монда тагын нокта бар, монда да нокта бар, аның астында да нокталар бар. Һәм шулай тирәп чиксез күп нокталар бар безнең. Менә монда бар π бүленгән 6, аннары соң 5π бүленгән 6, аннары тагын нокталар, кайдыр монда тагын нокталар бар, шулай итеп алар чиксез күп. Безгә бүтән нокталарны да язарга кирәк. Ничек бүтән нокталарны да язарга мөмкин? Башта әйдәгез онытык бу 5π бүленгән 6-га туры килә торган ноктаны. Бер генә нокта алыйк. Әгәр без әйләнәгә турыны урыйбыз икән һәм бер ноктасын шулай итеп буяп куйсак, аннары соң сүткәндә безнең әйләнәдә тигез ераклыкта соннар килеп чыгачак. Монда бер нокта, тагын бу нокталарның аралары әйләнәнең узунлыгы яки 2π-гә тигез була. Шуңа күрә бу нокталарны ничек итеп язабыз? Шундый нокталар, әйләнәдә шундый турыда шундый нокталар, алар арифметик прогрессия дип атала. Менә монда 5π бүленгән 6, икенче ноктаны табу өчен π бүленгән 6-га 2π-не кушабыз һәм шулай итеп дәвам итәбез. Икенчесен табу өчен 2π-не тагын өстибез монда. Монда 4π була. Икенче якка таба барганда алабыз 2π-не. Һәм шулай бик күп. Бүтәнесен дә язам дисәң, мөмкин шулай дип язарга. X тигез була, π бүленгән 6 кушам 2π-не n тапкыр. N безнең натураль сан булса, без уңга таба барабыз. Әгәр n тискәре сан булса, без сулга таба барабыз. Шуңа күрә һәр бер тулы санга безнең кайсы бер нокта туры киләчәк менә бу. Һәм бүтән нокталарны без менә шулай итеп язып куя алабыз. Монда x1 дип язмагыз. x1 ул x түгел, шуңа күрә бу безнең шулай гына калачак. Монда индекслар язмыйбыз. Икенче ноктаны ансында шулайрак язып куябыз. X-ны язабыз, бер ноктасын алабыз. 5π бүленгән 6 бусы башлангыч. Калганнарын 2π-не k тапкыр. K тулы сан. Һәм килеп чыккан 2 тигезләмә. Монда безнең чиксез күп сан, монда чиксез күп сан һәм барысында бергә кушабыз. 2 өлкәне кушу өчен менә шушындай тамга кулланабыз.
Bu tamға яки деген сөзіне туры келешек. Міне сіздің мынандай. Bu туры келе яки. Мен айтам, x тигез пи бөлінген 6 қошам 2 пи тапқырланған n. Яки x тигез 5 пи бөлінген 6 қошам 2 пи тапқыр k. K біздің недер толысан. Яки деп аталғанда біз алабыз bu санларны һәм алабыз bu санларны біргелеп. Егер система итеп кулланасыз икән, менә булай иттереп, менә бу койчагында бутыйлар. Бусы туры киләчәк һәм. Һәм дисәң, бу ике өлкәнең уртак саннарын табырга кирәк. Менә система чишкәндә сез булайрак чишәш. X 1дән зур икән, X 2дән кичкенә яки тигез икән, менә шундый система икән. Siz olasız, менә беренчесе 1дән зур саннарны язып куясыз, менә шулай итеп, икенчесен 2дән кичкенә яки тигез, һәм дигәч уртак өлешен алырга кирәк. Менә бу уртак өлешен. Вот, менә бу уртак өлеше монда да бар, монда да бар. Яки булганда, аларның уртак өлешләре юк. Булар башка төрле саннар, без аларны бергә кушабыз. Егер bu мәсьәләдә безнең монда икенче төрле, менә бу яки тамгасы тора икән, ул чагында безнең бүтән санда керергә тиеш. Без монда барсын да бергә кушабыз бер өлкәгә. Карыйк монда мәсьәлә. Бу мәсьәлә ЕГЭда бирелгән, соңгы берничә елы арасында. Монда чишәргә кирәк мәсьәләне, бүтән x-ларны табырга кирәк һәм Б пунктында bütün табылган чишелештең шушы кисемтә içine кергән нокталарны табырга кирәк. Әйдәгез башлыйк. Башта монда күрергә кирәк менә бу функциялар, менә бу 2 сан, 1 сан, икенче сан, аларның дәрәҗәләре капма-каршы инде килеп чыга. Шуңа күрә без 4нең sinus x дәрәҗәсен a саны дип билгеләсәк, 4нең бу дәрәҗәсе аның минус 1нче дәрәҗәсе 1 бүленгән a килеп чыга. Һәм бу тигезләмә безнең менә яңа үзгәреш белән шулай итеп языла. Безнең тамгалау буенча безнең a саны уңай сан. Шуңа күрә сез менә ага тапкыр дия аласыз. Әгәр берәр үзгәрешлегә тапкырлыйсыз яки бүләсез икән, сезгә ул 0 булырга тиеш түгел, ләкин безнең a уңайлы сан, шуңа күрә һәр вакыт тапкыр дия аласыз. Монда килеп чыга a квадрат кушам 1 5 бүленгән 2a. Бу килеп чыга безнең квадрат тигезләмә. Бу квадрат тигезләмәне чишә аласыз дип уйлыйм инде. Шуңа күрә аның чишелешләре безгә килеп чыга a2 яки a1 бүленгән 2. Менә мин ничек яздым? Монда a1, a2 дип язмадым. Бу безнең һаманда нидер бер условие. Менә шуңа күрә a-ны хәзер кайтарам. A безнең 4нең sinus x-нче дәрәҗәсе килеп чыга 2. Монда 4нең sinus x-нче дәрәҗәсе 1 бүленгән 2. Менә шулай. Хәзер моны ничек чишәбез? Монда бу дәрәҗәләрнең нигезләрен тигезләтергә кирәк. 4 урынына язабыз 2нең квадраты дип. Монда 2нең беренче дәрәҗәсе, бу якта 2нең квадраты 2нең минус беренче дәрәҗәсе. Һәм монда туры килә торган тигезләмә килеп чыга 2 sinus x 1гә тигез яки 2 sinus x минус 1гә тигез. Менә яки менә мондый тамга безнең. Һәм дә sinus x 1 бүленгән 2гә тигез яки sinus x минус 1 бүленгән 2гә тигез. Бу шикелдә хәзер әйләнәне ясыйбыз.
Менә безнең әйләнә. Бу әйләнәнең синуслар күчәрендә 1 бүленгән 2 белән минус 1 бүленгән 2-не табабыз. Аларга туры килүче нокталарны билгеләйбез. Бу нокталарга туры килә бу якта π бүленгән 6, бу якта 5π бүленгән 6, монда тискәре саннар. Һәм бу 4 ноктаны берәр санын яздым. Аларны һәрберсен аерым-аерым да язырга мөмкин. Ләкин без хәзер аларны туплыйбыз. Менә бу икесен, менә бу ике ноктаны бергә язабыз хәзер. Ничек язабыз ул икесен бергә? Язабыз шулай дип. X тигез була, π бүленгән 6 кушам π n тапкыр дип язам. Булай итеп язганда нәрсә үзгәрә? N үзгәргәндә n-га 1-не кушсаң, n 0 булганда π бүленгән 6-ны табабыз, n 1 булганда π бүленгән 6-га π өстәле. Π ул безнең ярты әйләнә. Менә ярты әйләнә монда күчәбез дигән, бу ноктага киләбез. Монда минус 5π бүленгән 6-ны табу өчен без артка барырга тиеш менә монда. Шуңа күрә π-ны кушабыз икән, n тапкыр без яртышар әйләнә тамгалыйбыз. Ярты әйләнә. Шуңа күрә бу ике ноктаны без менә шулай итеп язып куябыз. Бу икесендәген менә алар диаметраль капма-каршы булганда, шулай итеп язып куярга була. X тигез була дип минус π бүленгән 6 кушам π тапкырлыйм k дип. K тулы сан. Матур итеп язып куйыйк әле. Һәм менә аларны туплыйбыз бергәләп. Бусы менә бүтән чишелеше. Менә җавап дип язсак. Җавап A өлешенә җавапка без x тигез була дип язмыйбыз, язабыз бу өлешен генә. Менә язабыз шулай. Язырга мөмкин монда плюс-минус тамгасын кулланырга. π бүленгән 6 кушам π n тапкыр дип. Ләкин плюс-минусны кулланмасагыз да була, аерым-аерым берсен язасыз, икенчесен язасыз һәм сезнең A өлешенә инде җавап бар. Һәм дә B өлешендә менә бу 3π белән 9π бүленгән 2 арасын табырга кирәк. Башта мин сезгә аңлатам B өчен ничек уна безнең бу саннарны менә бу әйләнә өстендә табырга. Башта без саннар күчәременә шулай урадык бу әйләнәгә. Менә безнең 0 монда булса, π бүленгән 6 монда, 5π бүленгән 6 монда, язып куйым. π бүленгән 6, 5π бүленгән 6. Менә монда π. Аннан соң тагын ярты әйләнәдән соң моннан соң 2π, тагын ярты әйләнәдән соң менә моннан соң. Менә монда безнең 3π, менә монда 4π, менә монда 5π. Ләкин 9-ны 2-гә бүлсәк 4,5 килеп чыга. Менә 5π белән 4π уртасында менә монда 9π бүленгән 2. Менә бу нокта. Менә без 3πдән башлыйбыз. Һәм менә безнең менә бу өлешен буйыбыз. Менә булай итеп буядык. Һәм шунда менә бу 4 ноктаны тамгалыйбыз. Монда менә 0-дән булайга күчсәк, π бүленгән 6, икенче ягында аның бар минус π бүленгән 6. Һәм бу якта икенче якта бар минус 5π бүленгән 6. Хәзер әгәр бу ноктаны күтәрәбез икән, менә аның өстендә тагын менә бу ноктадан соң бу нокта. Бу нокталар безнең буялган өлешкә эләкми. π бүленгән 6 монда юк. Менә аны күтәрәбез икән бер әйләнәгә туры килми. Ике әйләнәгә күтәрәбез икән, менә бу нокта безнең инде чишелешкә керә Б пунктына. Шуңа күрә моны язабыз. π бүленгән 6 кушам 4π дип. Менә монда менә шулай итеп язып куябыз. π бүленгән 6 монда, π бүленгән 6 кушам 4π. 4πдән соң башлана. 4πга тагын нәрсәдер өстәргә кирәк. Менә шулай ук минус π бүленгән 6. Менә бер оборот күтәрдек 2π. Тагын бер оборот. Бусы инде минус π бүленгән 6-га кушабыз 4π.
Менә бу нокта килеп чыкты. Һәм шулай ук менә бу минус 5 пи бүленгән 6-ны өскә күтәрсәк, менә монда 2 әйләнә, 1 әйләнә, 2 әйләнә, бу нокта безнең минус 5 пи бүленгән 6 кушам 4 пи дип. Бу рәсем үзе инде аңлата. Ничек без табылган шушы нокталардан, шушы соннардан 3 пи белән 4,5 пи арасындагы чишелешләрне таптык. Менә бу табылган 3 ноктаны җавапка язып куярга кирәк. Күп очракта буларны уртак оклаучыга китерәләр. Китерсәгез дә була, китермәсәгез дә була. Монда инде аңлашыла шушы соннар икәне. Монда китерсәк безнең килеп чыга 25 пи бүленгән 6 дип, менә бусы бу нокта. Бу нокта килеп чыгачак 23 пи бүленгән 6 һәм бу нокта килеп чыгачак 19, диме? 19 пи бүленгән 6 дип. Һәм менә мәсьәлә чишелде. Егеда шулай итеп эшләсәгез, сезгә тулы бал куярлар.